саламатсыз. Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Шәһәр паркында физик мөмкинлекләре шиклеләрнең сабан туе узды. Әлмәт кабат илебезнең урам театрларын җыйды. Азнакайда Шатыртау җыйны гөрләде. Әлмәт каласына вәгъдә ителгән яңа автобуслар кайтты. 12 майда безнең шәһәрдә 8 яңа Next City газельләре эшли башлаган иде. Алар 2 һәм 4 номерлы маршрутлар буенча йөри. Булары исә Татнефть компаниясе финанс ярдәме белән алынды. Шулай итеп, шәһәр җәмәгать транспорты автопаркы тагын 10 берәмлеккә тулыландырылды. Җәмәгать транспорты чараларының артуы пассажирлар ташу сыйфатына уңай йогынты ясаячак һәм халкыбызның яшәү шартларын яхшыртачак. Бу хакта үз чыгышында район башлыгы Тимур Нугманов та искәртте. Татнефть компаниясының социаль үсеш буенча генераль директор урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев исә автобуслар паркын нормаль хәлгә китерү буенча алга таба эш алып барылу мөмкинлеген ассызыклады. Микроавтобуслар, видеокүзәтү камералары, тахографлар, пассажирлар агымы счетчиги һәм транснавигация белән җиһазландырылган. Аларга 22 кеше утыра ала, аз хәрәкәтләнүче төркемнәр өчен урыннар каралган. Менә инде 10 елдан артык калабызда физик мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен традицион булган сабан туе үткәрелә. Быелгы бәйрәмдә катнашучыларны төрле мастер-класслар, уеннар, спорт ярышлары каршы алды. Физик мөмкинлекләре шикле булганнарга шиксез башка мөмкинлекләр булдыру калабыз һәм республикабызда яшәп килгән матур гадәт. Кемдер начар күрә, авыр ишетә яки йөри алмый торган әнәләрнең хокукларын яклап, барысын берләштерүче иҗтимагый оешмалар ел саен аларны бергә җыя, туплый, таныштыра һәм аралаштыра. Үзләренең рух көчлелеге белән бу кешеләр күпләргә үрнәк, илһам чыганагы булырдай. Мисал өчен Россия паралимпия чемпионы Рафаэль Хайретдинов фикеренчә, сәламәтлекләре какшаганнар бер генә дә үзләренең хәрәкәтләреннән кимсенергә тиеш түгелләр. Кояш барысына бер төсле яктырта, табигать матурлыгы барысында бер тигез хозурлый. Алексей Гордиев та мондый бәйрәм, мондый очрашуларның инвалидларның бер-беренә якынаюына, социаль адаптациясенә этәргеч дип саный. Это такой праздник радостный в душе и как бы помогает социализироваться вот в общении с людьми, какой-то общий дух единства есть. Паркта спорт һәм интеллектуаль юнәлешләр буенча локациялар оештырылды. Әйтик, Родничок яшүсмерләр клубы бәйрәм уңаеннан кечкенә генә шахмат турниры оештырган иде. Шулар итеп, алар бу спорт түрен үз иткәннәргә үзләрендә күрүләренә шат булуларын белдерә. Шулай бу көнне биредә боча, гандбол буенча ярышлар узды. Бәйрәмдә күрше районнарның инвалид оешмалары да катнашкан иде. Рәдифә Нугманова, Милена Вәлиева, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Каракүз 2022 фестивале старт алды. 3 көн дәвамында 4 шәһәр мәйданчыгы эшләде. Киң география, танылган кунаклар һәм кабатланмас атмосфера. Татнефть компаниясеннән Каракүз этномәдәни фестивале беркемне дә битараф калдырмады. Каракүз фестивале һәр җомга, шимбә һәм якшәмбе узачак. Шара уздырыла торган һәрбер ноктада шушындый информацион стенд бар. Анда бөтен тулы мәгълүматны карап белергә була. Фестиваль программасы китап корнеры, спектакльләр күрсәтү, лекциялар һәм башка бик күп нәрсәләрне үз эченә алган. Моннан тыш бөтен шәһәр буенча бөтен Идел буеннан җыелган осталарның кул эшләре һәм уникаль товарлар куелган киштәләр җыелган. Алар шигули киемнәр һәм аксессуарлар, тире эшләнмәләре, йорт интерьеры өчен әйберләр, ачык хатлар һәм кулдан эшләнгән сувенирлар тәкъдим иттеләр. Оештыручылар программаның белем бирү өлешенә зур игътибар бирделәр. Әйтик, этник мәйданчыкта тимерчелек осталары үз эшләренең нечкәлекләре турында бик теләп сөйләде һәм мастер-класс бирде. Анда шулай ук чүлмәк ясау осталыгын, халык уен коралларында уйнау нигезләрен, актерлык осталыгын үзләштерергә булды. Нокталарда шулай ук этник тема сакланган фотолокациялар да күп иде. Халык бик шатланып анда фотога төшә алды. Кич белән тамашачыларны танылган коллективлардан концерт программалары көтте. Этник музыка фестивалендә Мәскәү, Татарстан, Башкортстан, Удмуртия, Чувашия, Мордовия һәм башка шәһәрләрдән фольклор төркемнәр чыгыш ясады. Әлмәтлеләр шулай да җирле төркемне көтүләрен әйтеп узды. Я пришла как раз таки на концерт ABM Project. Мин концертка ABM Project төркеме өчен килдем. Күптән түгел аларның чыгышларын күрдем. Быел да аларны бик көтәм. Булар барысы да милли һәм мәдәни яктан эштә чагылыш таба. Мондый фестивальләр ярдәмендә көн саен тыңларга мөмкин булган, күп кенә төркемнәр белән танышырга мөмкин. Оно внутри отзывается, и как раз благодаря таким фестивалям ты узнаешь очень много групп, которые, в принципе, можно слушать каждый день. Каракүз проектының иң кызыклы вакыйгасы Җиңел канатлар урам театрлары фестивале булды.
Фестиваль кысаларында 3 көн коллективлар һәм солистлар тамашачыларны чыгышлары һәм мастер-класслары белән сөендерде. Урам театрлар йөреше карнавалга охшаган. Монда кем генә юк. Фәрештәләр, мымнар, төрле хайваннар һәм клоуннар. Фестивальгә тылсымлы кораблар, бизәлгән машиналар килгән. Кемдер җәяү яки велосипедта юл тотты. Санкт-Петербургтан килгән театр артистлары зур әкәм-төкәм белән хәрәкәт иттеләр. Алар инде бу чараны күптән көткән. Всю жизнь я с детского садика играла роль зайца. И вот я по Станиславскому взращивала его, становилась, выращивала, прочувствовала, прописывала внутренние монологи. И вот я здесь сегодня, это большой праздник. Бу егетләр Татарстанның Антоновка авылыннан килгән. Алар тамашачылар өчен бик күп кызыклы нәрсәләр әзерләгәннәр. Мы ангелы всех, кто сегодня пришел на этот большой праздник и принесли подарки от ангелов каждого человека. Проект Әлмәт халкы өчен генә түгел, бөтен Татарстанның халкы өчен дә уникаль. Җиңел канатлар республикада профессионал урам театрларын берләштергән инде традицион фестиваль. Тамашачыларга бигрәк тә театраль хәрәкәттә катнаша алулары ошый. Мы просто в шоке от такого чуда, от такой прелести. Мы просто очень рады, что вот так о нас заботится. Интересно, необычно. Да, они все, каждый хорош по-своему. Бөтен Россиядан килгән театр артистлары шәһәр буйлап 1 сәгатьтән артык йөрде. Шәһәр халкы һәм кунаклары алар белән фотога төшә алды. Карнавал бу алар шарлавында тәмамланды һәм шушында ук спектакль башланды. Спектакльләр икенче көнне дә дәвам итте. Иртәннән төнгә кадәр тамашачылар тере музыка, курчак театрлары, перформанслар карый алдылар. Аларның кайберләрендә хәтта үзләре дә катнаша алды. Интересно, необычно, забавно, весело. Вот. Продолжаем смотреть, следуем за этими персонажами, уже на 3-ю точку перешли. Мы не спим ночами, но энергии очень много на то, чтобы организовать это все. Это действительно непросто. Логистика, питание, привезти, отвезти, поставить сцену, звук, техники. У нас такой большой штат людей, волонтеры. И это все люди, которые работают над одним делом. И это непросто, но мы справляемся и вкладываем в это всю свою душу. Олия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районында исә Шатыртауда җыен узды. Бу фестиваль төрки халыкларының сәнгатен саклап калу һәм үстерүгә юнәлдерелгән. Быел 12нче тапкыр узды. Шатыртауда җыен халыкара халык иҗаты фестивале Татарстан хөкүмәте гранты ярдәмендә 2011 елдан бирле оештырылып килә. Быелгы чарада Татарстанның иҗтимагый палатасы рәисе Зилә Вәлиева, Дәүләт Советы президиум әгъзасы Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Дәүләт Советы депутаты Таһир Хадиев һәм башка мәртәбәле кунаклар катнашты. Район башлыгы Марсель Шайдуллин бәйрәмдә катнашучыларга бәйрәм сәламен җиткерде һәм рәхмәт белдерде. Шатыртау Татарстанның иң биек ноктасы. Аның биеклеге 321,7 метр тәшкил итә. Республиканың табигать заказнигында Татарстан һәм Россиянең Кызыл китабына кертелгән үсемлекләр һәм бөҗәкләр, кошлар яши. Алар закон тарафыннан якланса, милли мәдәни мирасыбызны үзебез якларга тиешбез. Шатыртау җыены фестиваленең асылы әнә шуннан гыйбарәт. Шатыртауда җыен ул төрки халыкларына түгел, Татарстан һәм Россиядә яшәүче барлык халыкларны да берләштерә торган зур фестивальләрнең берсе. Биредә һәр милләт үзе турында кычкырып, курыкмыйча горурланып сөйли. Азнакай районы Вахит авылы килен кызлары фестивальдә токмаш басып кисеп тора. Милли ризыгыбыз булган токмаш шулпасын пешерергә өйрәнү дә милли җәһвәрләребезне саклап калу. Араларында иң өлкәне Нурсина Патыхватуллина сүзләренчә, авыл кызлары токмаш кисүне белеп туа. Алар инде авыл балалары бит. Авыл балалары булгач, алар инде токмаш җәеп ашарга пешереп үскән балалар инде. Алай мин өйрәтеп торуга мохтаҗ түгелләр алар. Сүз уңайыннан милли ризыклар биредә аерым күргәзмәгә җыйналып чәкчәк аланы исеме астында берләшкән. Биредә милләтебезнең барлык сый-нимәтләрен күрергә була. Ә менә халык осталары кул эшләтмәләре исә сөлге аланында тупланган. Моннан тыш халыклар дуслыгы йорты оештырган төрки халыклар күргәзмәсе аерым урынны били. Һәрбере үзгә кабатланмас. Биредә фестивальгә килгән кунакларны биетеп җырлатып, милли уеннарда катнаштырырга ашыгалар. Гомумән алганда Шатыртау җыенында Россия һәм Татарстанның 33 төбәгеннән 50ләп фольклор коллективы катнашты. Аларның һәрбере дипломнар белән бүләкләнде. Радифа Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Робот Драйв зур фәнни интерактив күргәзмә ачылды. 50 робот, 6 виртуаль шин барлык зонасы, истәлекләр язу технологиясе. Биредә бөтен дөньядан иң яңа технологияләр күрергә мөмкин.
Бу инде хәзер үк киләчәкне үз күзләрең белән күрү һәм үз кулларың белән тотып карау дигән сүз. Роботлар күргәзмәсенә килгән балалар да, өлкәннәр дә рәхәтләнеп ял итәчәк. Биредә танылган фильмнар буенча ясалган геройлар да бар. Алар барысы да тере, алар белән фотога төшәргә дә, сөйләшергә дә була. С каждым роботом, опять же, можете потрогать его, взаимодействовать. Он может с вами поговорить, поотвечать на ваши вопросы. Также вы можете поуправлять ими и погрузиться в мир робототехники. Күргәзмәдә төрле 4 мастер-класс эшли. Анда үз роботыңны җыярга, голограммаңны эшләргә, 3D ручка белән иҗат итәргә һәм квадрокоптерда очарга өйрәнергә була. Ретро-зонада Sega уен приставкасын уйнарга һәм 90-нчы еллар атмосферасына чумарга була. Һәр сәгать саен Tesla музыкаль шоу һәм экскурсия уза. Аның барышында сезгә кызыклы һәм аңлаешлы рәвештә һәр робот, аның уникаль мөмкинлекләре һәм көнкүрештә куллану турында сөйләячәкләр. Он сделан под T-Rex. Он также отвечает на множество вопросов. Ходит без проблем. Рободрайв күргәзмәсе Гафиятуллин урамы 56-нчы йорт адресы буенча Мәскәү сәүдә үзәгендә эшли. Билетларның бәясе эш көннәрендә 400, ял һәм бәйрәм көннәрендә 500 сум. Яшь һәм вакыт буенча чикләүләр юк. Билет көне буе гамәлдә. Кичке 8-гә кадәр күргәзмәдән чыга һәм кире керә аласыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Бәйрәмалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.